Яңалыклар чыгарылышыннан соң Хәерле көн Татарстан тапшыруында Розалия Зәкиеваның Вафира Гыйззәтуллина турындагы документаль фильмын карый аласыз. Дәвам итәбез. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма театры яңа проект башлый. 6 ноябрь театрның туган көненә тамашачылар өчен кунак бүлмәсе ачты. Әлеге проект театрга балалы гаиләләрне, яшьләрне җәлеп итү максатыннан оештырыла. Кунак бүлмәсендә журналист Ләлә Зәйнуллина. Кунак бүлмәсендә тамашачылар ял итә, чәй эчә, тәм-томнардан авыз итә ала. Ә моның өчен театр кассасыннан яки сайттан барысы да кертелгән опциялы билет алырга кирәк. Мондый төр билетлар 11 ноябрьдән сатыла башлый. Безнең бурыч спектакль, театрда бит спектакль гына булган икән, сәхнәдә спектакль бара икән. Без килгән кунакларга, үзебезнең тамашачыларыбызга төрле яклатып, шушындый уңайлыклар булдырырга һәм аларга үзебезнең кунакчылыклыбызны күрсәтергә тиеш. Ата-аналар килеп, үзләренең балаларын калдырып, үзләре спектакль карарга керә алалар. Шулай ук кунак бүлмәсендә эшлекле очрашулар, китап тәкъдир итү, туган көннәр, башка төрле бәйрәмнәр үткәрергә мөмкин. Әлеге чараның беренче чирканчыгын шагыйрә, популяр җырлар авторы Гөлүсә Шахбан "Сиңа атап яздым" яңа китабын тәкъдир итү чарасы белән башлады. Сызылып аткан таңга сәлам бирсин. Кем яктысын күзен күрәмен. Менә бәхет. Бизмәннәрдә өлчәнми ул. Без татыган бәхет күләме. Biz Тинчурин театр белән һәрвакыт дус мөнәсәбәттә яшәдек. Иң беренче минем китабымның иң беренче тәкъдир итү кичәсе менә шу кунак бүлмәсендә үтүе минем өчен әлбәттә инде чиксез зур шатлык. Киләчәктә әле бу проектның үсеше алдадыр дип өметләнәм. Сиңа атап яздым дип атала бу минем китабым. Кем кулына алып бу китапны укый һәм шуңа багышланган. Китап туенда Татарстанның атказанган артисты Закир Шахбан да катнашты. Гөлүсә Шахбан сүзләренә язылган җырлары белән кичәне тагын да ямьләде. Караңгылык басса тормышымны, нурлар булып үзем бизимне, ярдәм итмәсиндер дисәң әгәр, кабатла син минем исемне. Әлеге уңайлы, җыйнак кына бүлмәдә киләчәктә Кәрим Тинчурин театры артистлары, әдәбият сәнгать әһелләре белән очрашулар, әдәби кичәләр уздыруда күздә тотыла. Ләлә Зәйнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.